Әгәр көннәрдән бер көнне бөҗәкләр кинәт зурайып, безгә сугыш белән килергә карар кылсалар, кешелек һичшиксез җиңелер иде. Алар безне үзләренең саны белән үк җиңәрләр иде. Аерым гына санаганда, дөньяда 10 квинтиллион бөҗәк бар дип исәпләнә. Бу исә 19 нольдән торган сан. Әгәр дә дөньядагы 7 миллиард тирәсе кеше белән чагыштырсаң, бер кешегә 1 миллиардтан күбрәк бөҗәк туры килер иде. Әгәр төрләр дәрәҗәсендә карасак та, саннар гаҗәпләндергеч. Планетабызда умырткасызларның 60 меңнән артык төрө бар. Тик бөҗәкләр төркеменә миллионлап төр керә. Моннан тыш бернинди классификациягә дә карамаган күп кенә төрләр дә бар. Асылда, әлеге вак бөҗәкләр дөньяда булган барлык хайваннарның 75%-ын тәшкил итә. Димәк, аларның уңыш сере нидә соң? Бөҗәкләрнең күплеге аларны иң ияләшкән һәм яшәүчән җанвар итүче гаять күп әйбердән тора. Шуларның берсе шаккатыргыч үрчү сәләте. Күп кенә төрләр үз тормышында йөзләгән тукым калдырырга мөмкин. Аларның күбесе үлә, ләкин күп кенә саны исән кала, үсә һәм яңа нәсел бирә. Яралганың үсүе бик тиз бара, шуңа күрә үрчү циклы тиз яңара һәм бу кыска вакыт эчендә һаман кабатланып тора. Мондый саннар төркем буларак бөҗәкләрнең бик зур генетик төрлелеккә ия булуын аңлата. Төрле бөҗәк төрләре аларга тиз җайлашырга, җир шарының төрле почмагында уңышлы үсеш алырга ярдәм итүче үзләренә күп кенә генетик мәгълүмат туплый. Аларга хәтта иң экстремаль шартларда куркыныч түгел. Кайбер коңгызлар температура Фаренхайт буенча -40 градус булганда да яши ала. Шулай итеп, чүл кырмыскалары исә җир өсте 68 градуска кадәр кызган очракта да тышка чыгарга җөрьәт итә. Шөпшәләрнең кайбер төрләре диңгездән 5500 метр диярлек биектә яши ала. Бөҗәкләрнең экзоскелеты аларның эчке корычы булып тора. Ул аларны әйләнә-тирәнең йогынтысыннан саклый, башка беркем дә яши алмаган шартларда яшәргә мөмкинлек бирә. Безгә кимчелек булып күренгән кичкенә зурлыкларыннан да алар файда таба белә. Үзләре бик вак булгач, миллионлаган бөҗәкләр кичкенә генә тирәлектә яшәп, анда булган барлык ресурсларны файдалана ала. Бу аларның меңләгән төрле экологик шартларда яши алуын аңлата. Кайбер бөҗәкләр билгеле үсемлекләрнең тамырларын, сабагын, яфрагын, орлыгын, серкәсен һәм нектарын ашап та яши ала. Башкалары, мәсәлән, шөпшәләр, тере бөҗәкләрне кулланалар. Аларны хәрәкәтсез калдырып, эшләренә йомырка салалар. Шулай итеп, корт чыккач, ул үзенә кирәкле ризыкны алып чыгарга юл ясый. Ширки һәм чыга торган чебеннәр кан белән туклана һәм шундый гадәти булмаган ысул белән үзләренә яшәешне тәэмин итә. Күп кенә бөҗәкләр үз куышын тизәктә таба. Чебеннәр анда йомырка сала, кайбер коңгызлар хәтта тирестән зур шар төрә. Алар аны соңыннан азык урынына яисә йомырка салу өчен куллана. Аннан бөҗәкләрнең метаморфоз сәләте барлыгын да онытмыйк. Әлеге үзенчәлек аларга үзгәрергә генә түгел, экосистемадагы ресурсларны тулысынча кулланырга да ярдәм итә. Күбәләкләргә күз салыйк. Корт булган вакытта алар үсеп кузы өрер өчен кымсызланып яфрак ашыйлар. Инде күбәләккә үрелгәч, әлеге бөҗәкләр бары тик чәчәк нектары белән генә тукланалар. Метаморфоз күбәләк кортларына һәм бер төрнең зурайган бөҗәгенә бер төрле ресурслар өчен ярышмаска мөмкинлек бирә. Шулай итеп, алар бер үк экологик куышта яшиләр һәм үзләренең мөмкинлекләрен дә чикләмиләр. Әлеге процесс шул кадәр нәтиҗәле булганга, искитмәле сан килеп чыга. Бөҗәкләрнең 86% тулы метаморфоз үтә. Без зур, алар кечкенә. Шуңа күрә безнең тирә-якны һәр вакыт һәм һәр кайда миллионлаган бөҗәк чолгап алганын онытуы бик тә җиңел. Аяк астыгызга карасагыз, сез мөгаен аларны күрерсез. Аларның саны чиксез һәм аларның уңышы иң югары дәрәҗәдә. Һәм бәлки безгә җир шарының хуҗалары без түгел, нәкъ менә бөҗәкләр дигән факт белән ризалашырга туры килер. Тәрҗемә Олия Ваншина, монтаж Олина Гали Әхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.